Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Рөстәм әфәнде, башта аңлатып китсәгез иде, менә бу Мәскәүдәге штаб дип аталган берләшмә ул кайчан барлыкка килде һәм нинди максаттан оештырдыгыз? Ну, штабка безнең Мәскәү штабына 20 ел. Моны инде, значит, 20 ел элек безнең бар иде Мәскәүдә күп кешеләр Татарстаннан киткән, шул руководительләр инде. И как это менә Фикрат Ахмезянович Табеев Криенда, менә алар оештылар инде. Анда организовали, значит, клуб 16. Менә шул 16 клуб инде, мин анда яшьләр яшьләрне алып бардым инде. И шуннан соң ул калды инде, штаб, штаб инде безнең менә 20 ел хәзер. Менә без башта Китай городта җыеладыр идек инде. Анда безнең Анатолий Иванович Козлов тоже безнең безнең Татарстаннан киткән кеше инде. И вот шуннан ул барлыкка килде. Безнең штабның ике ике максаты бар инде. Берсе иң шул основной инде. Без Мәскәүдә татар телен, татар милләтне, татар кешеләрен үзе аңлашылыр өчен без аларны саклап, сөйләштереп, аралаштырып, бергәләштереп шундый эш алып барабыз. Икенчесе инде безнең менә ансы күбрәк Фикрат Акмезяновичтан калган, ул гел үләйдери, что ул монда 20 ел эшләгәч, что Татарстанда кадры, Татарстан кадрлары алар кешедән аерылып тора. Алар тырыш, алар целеустремленный, алар төн-көн эштә эшләйләр, шундый необычный кадрлар. Шуңар ул бик тырышадыр, теләйдер, Казан кадрларны двигать, бергә, бергәләштереп үстерергә. Менә бизнес үстерергә, кадрлар үстерергә. Шул хәзер 4 ел уже Фикрат Ахметзянович юк. Шул эшне без хәзер дә ул әйткәнчә инде продолжаем. Менә. Ул, значит, результат ул эшнең бар. Менә хәзер ул менә 20 ел бит без инде. 20 ел эшләгән, безнең белән аралашкан юристлар хәзер күп кеше судьялар булып эшли, прокурорлар булып эшли. Безнең менә силовой структураларда шул штабтан чыккан 15 ел элек, 20 ел элек, 10 ел элек бик күп кешеләр. Алар үзләренчә үзара аралашалар. Аларны без татар концертларга оештырабыз, татар мероприятиеләренә катнаштырабыз. Шуңар алар без как единое целое, менә штабта бар шундый пласт безнең силовые структуры, офицерский клуб дип без аны атайбыз инде. Шулай ук штабта безнең менә бик зур файда булды медицина кешеләренә. Менә күп безнең җегетләр, кызлар медицинский Казан институтын бетереп, значит, безгә киләләр. Менә аларны инде менә без ул студентларны җыеп, главврачларны чакырып, академикларны чакырып, үзара аралаштырып, таныштырып, тоже бергә эшләп, шундый эш алып барабыз инде. Менә. Шуңар безнең шулай коммерсантларны без җыябыз инде. Менә безнең бит хәзер для коммерсантларга бөтен информация интернетта бар. Пожалуйста, или стройматериалы, или подрядма, какие-то побочные эшләр булса. Но менә татарларның, татар милләтнең барыбер үзе үзе белән аралашасы килә. Безнең родовая память, безнең бит бер тарих, бер менталитет. Шуңар без бизнеста аралашканда, ниткәндә күбрәк безнең татар татарлар үзләренә дуслар татар татарларны җыя. Менә, например, без фильмнар, ел саен без фильмнар ясайбыз инде. Кешеләр турында, событий турында, безнең штаб турында, да. Шунда, значит, менә быел безнең 20 фильм чыкты. Менә карагыз, YouTube'та безнең бөтен информация анда бар. Также без менә хәзер бик оештырабыз Акбарс, Рубин килгәндә без барыбыз да җыелып, аларның фан-клубларын обязательно тоже оештырабыз инде. Без оештырабыз яшьләргә очрашу белгелекле кешеләр белән. Менә, менә ближайший вакытта, значит, без оештырабыз этот Гареев белән, генерал армии белән очрашу, Муса Джалильнең кызы белән Чулпан белән очрашу була безнең. Шундый, значит, без бик активизироваться итәбез хәзер ифтар аенда. Менә без үткәрәбез примерно, значит, 10 ифтар Мәскәүдә. Да, яшьләр. Без үткәрәбез ифтар бер ай алдан. Чтобы кешеләр ифтарга уже уйлары белән, фикерләре белән уже әзерләнеп килсеннәр, яшьләр. И нәрсә ул ифтар, күп кеше белми иштәлеген аның ифтарның. Менә без аларны аңлатабыз. Аннан соң без Мәскәүдә 6 ел шундый акция үткәрәбез, беренче намаз. Без кварталга бер шул беренче намазга җыелабыз, җыябыз мусульманнар, алар намаз укымый торган, без аларны мәҗбүри кушмайбыз, просто менә алар теләгәнчә баралар, анда алар хәзрәтләр аларга аңлаталар, ничек намаз, нәрсә милләт, күп мусульман дин турында әз белем кешенең. Мусульман ничек ул аерыла, нәрсә аның ниләре бар инде, основной принциплары бар. Без все-таки уйлыйбыз, менә штабта безнең барыбер бара определенный идеология, да. Без яшьләргә, аларга үзебезнең фикерләрне, үзебезнең безнең әйткән сүз, сүз сөйләшәбез, нитәбез алар белән, что алар барыбер без теләйбез, алар мусульман булсын. Без уйлыйбыз, что татар җегетләре булсын мусульман. Менә шундый бу вопроста без эш алып барабыз. Менә хәзер безнең штабка килә Мухаммед. Ул главный редактор Корана, Прохорованың ире инде. Менә аның белән бик кызык кичләр утыра, без үткәрәбез инде. Аннан соң без, без принимаем участие менә Сабантуй. Сабантуйда. Менә быел булды бик кызык нәрсә Сабантуйда, булды суда шундый регата, на веслах инде шлюпкалар. Менә шунда сигезәр кеше, бик авыр, бик шундый подготовка белән, бик көрәш булды аның өчен инде, потому что ул шундый бик массовый булды. Ул сигез кешенең дә бар туганнары, дуслары. Монда менә 300 кеше безнең штабтан булды. Без бик аны без уйламаган идек шулай килеп чыгар дип, но менә в упорной борьбе әйтәм инде без алдык анда Сабантуйда беренче урын. Безнең быел Сабантуйга Мәскәүгә килде 200 мең кеше. Андый алы әле юк менә 200 мең кеше Мәскәүдән килделәр Сабантуйга. Безнең штаб быел үткәрде шундый акция. Приведи друга. И безнең 700 кеше штабтан, аларга, алар, значит, откликнулись, и менә алар һәрберсе Сабантуйга алып килделәр кеше, шундый кеше Сабантуй турында белмәгән, ишетмәгән, күрмәгән. Менә 700 кешене без алып килеп күрсәттек безнең татар, татарский фольклорны, татарский культураны, татарский быт, татарский уенны, татарский, ул бит Сабантуй бик тарихлы, иске, иске дибез инде, борынгы заманадан калган бәйрәм ул. Шуңар менә шундый акция. Без инде ул 20 ел да Мәскәүдә ул Сабантуйда катнашабыз. Без Безнең Мәскәүдә хәзер, значит, менә соңгы 5-6 ел бар бик активный полномочное представительство Республики Татарстан. Менә алар, значит, бик зур эш алып баралар. Менә аларның мероприятиеләренә без тырышабыз тоже катнашырга. Вот, без, без аралашабыз бөтен посольство белән дә безнең элемтә бар. Менә особенно Средняя Азия белән, значит, бар. Менә Ике атна элек без үткәрдек концерт Тюркские народы, крымский татарлары белән. Менә бөтен тюркские народы җыелып инде, бергә без аралашып, биешеп инде шундый без штаб татар и крымские татары инде монда. Вот, шундый бик яхшы концерт булды. Вот, бездән анда бик яхшы җырлады инде Ринат Ибрагимов. Аннан соң булды бездән тагын бер җырчы, хәзер такой ни инде исемә төшерәм. Менә шул без посольстволар белән аралашабыз, полпредстволар белән аралашабыз. Но шундый идеологический, иштәлекле, на, на, на высоком уровне мероприятияләр аны үткәрә только полномочный представитель Республики Татарстан. Аларның үзләренең дә икенче эшләре бар. Но анда шундый энтузиастлар, шундый милләтне ярата торган, милләткә яна торган. Значит, шундый кешеләр җыелган, команда шундый полпредство. И алар бик менә шул содержание идеологические менә и алар бүгенге Мәскәүдә бөтен татарларны объединять итәләр. Менә вокруг мероприятий полпредства безнең җыелалар бөтен татарлар Мәскәүнең. Аларның бик масштабны, бик шундый ни үтә инде мероприятиеләр. Ә менә бу штабның аны бу бит инде чыгымлы эш, менә моны финанс мәсьәләсен кем ничек хәл ителә? Бу спонсорлар алып барамы аны? Спонсорлар да ярдәм итәме сезгә? Ничек эшләнелә? Ну, безнең практически менә күз тимәсен, безнең андый вопрос даже не возникает. Менә безнең күп коммерческий структуралар, которые организовались штабта. Күп кеше танышкан штабта. Күп кешенең бизнес-проекты штаб белән бәйләнгән, да? Шуңар безнең акча кирәк булганда, без менә ясыйбыз рассылка инде, и нинди мероприятие, особенно менә ифтарга безнең бөтен кеше с удовольствием, значит, и даже быел ифтарга бөтен кеше булышкан теләкле кешеләрне без кертәлмәдек. Кертәлмәдек. Менә, ул бит ифтар отдельный ул, как аерым безнең ул финансовый җыю инде, да. Менә безнең уже күп кеше шалтыраталар, ә без әйтәбез, безнең уже ни, ифтарга катнашырга мөмкинчелек бездә юк дип, икенче җирдә катнашыгыз дип әйтәбез. Һәм менә сез беләсездер бит инде, шушы хәзер бездә аеруча кискен менә бу тел мәсьәләсе. Мәскәүдә менә Мәскәү татарлары телне беләме, саклап, саклау мөмкинме? Сез ничек уйлыйсыз телне? Ну, Татарстанда сез, сездә дип сөйләшәбез инде бер хәл, бездә Мәскәүдә икенче ул хәл. Казанда главный акцент кирәге ясарга укучыларга безнеңчә уйлаганча, да? Менә безнең бит в Татарстане сезнең хәзер все до и после. Теге черный вторник безнең Мәскәүдә бар, сезнең шул черный госсовет бар, да? Безнең все события по национальному вопросу до госсовета и после госсовета. Безнең сознаниедә шулай бит инде. Менә, поэтому сездә ул барыбер, наверное, әзрәк недоработкалар булгандыр. Мин уйлаганча. Менә сез к этому не были готовы. Шулай бит инде. Вот, сезнең сейчас произошел нокаут. Теге боксерлар жаталар бит әле бер 5 минут үзенә киләлмәенчә нокауттан соң. Менә бүген национальное движение Татарстана, наверное, в нокауте претерпевает и еще не знает, что делать, да? Но хәзер нужно собраться, сконцентрироваться. Бу безгә бик зур мобилизация өчен әйбер, да? Бу безне оештыра бергә, нитә безгә, безнең ничего страшного не произошло, да? Бу укытучыларны 2800 укытучылар фәлән, мондый, аларны инде бүтән критиковать, наверное, җиткән. Алар шулай эшләмәделәр диеп. Хәзер кирәк сосредоточиться менә бу проблемаларда. Конечно, методику образования кирәк үзгәртергә. Менә укытучылар безнең уйлаганча, без бит Мәскәүдә торабыз, без киңәш итәргә мастер, да? Без, ә без үзебез менә укытучылар беренче класстан ук менә башта сөйләшергә тиеш безнеңчә. Менә балалар, ничек сезнең әбиләр намаз укыганнар, ничек татарча өйдә сөйләшәсез, күршеләр белән сөйләшәсез, нәрсә ул татар теле, нәрсә ул татар милләт. Сез аңлыйсызмы соң, что сез татар милләт кешеләре? Сезнең менә башларыгызда, миләрдә, каннарда шул аңлау бармы? Осознание шул. Менә и шулай иттереп аларның татар теле яратып укысыннар. Менә алар татар теле кайчан дәрес була татар теленнән көтеп йөгереп барып шунда кызыксынып бит татар сәгать можно 10 сәгать школьный программада куерга, да, но бит иштәге теләк булсын, ярату булсын, аларга шундый потребность булсын иштәлек. А ул ничек потребность создается? Менә шул идеология семейный монда, да, семейный, укытучылар, менә татар теле, безнең нинди зур тарих бар, җырлар, шигырьләр, әкиятләр, монда целый комплекс инде укытучыларга. Шуңар менә Татарстанда, менә кичә мин үттем Казанда, да, менә вывескалар, например, урамда, например, а нигә алар татарча түгел, жарты хотя бы. Бик сирәк җирдә мин татарча исемнәр күрдем, например, Казанда. Бу бит безнең Татарстан. Ну, без бу вопросны Казанда без бик борчылдык аның өчен. Бик уйладык аның өчен, конечно. Сезнең менә политика больше күбрәк кирәк мәктәпләргә, наверное, акцент. Хәзер кирәк еще да ике тапкыр күбрәк ачарга татар мәктәпләрен. Аларның методикаларын үзгәртергә. Хәзер конгресс татар, конгресс, Всемирный конгресс татарлар, анда безнең бик сәләтле, бик актив кешеләр анда эшлиләр. Менә яшьләр буенча анда Таврис дигән җегет бар да, аның уйлары, фикерләре бик перспективный, бик иштәлекле. Менә шундый Таврислар кирәк безгә күп. Алар мәктәпләргә җөреп, укучылар белән сөйләшеп, И шунда беседа, идеология, мин әйтмәйм программирование диеп, но идеология менә, убеждение, хәзер шундый замана кирәк, шундый мәктәптә балаларга шулар белән шундый эш алып барырга кирәк. Менә. Ул Казанда. Безнең Мәскәүдә икенчелей. Безнең Мәскәүдә мәктәпләр юк. Без шанабыз, өметләнәбез, менә безнең штаб бизнесменнары баегач, безгә кирәк татар мәктәпләр частный. Безгә кирәк татар ясли. Частный ясли безгә кирәк Мәскәүдә. Күп кирәк алар бездә. По шаговой доступности. Менә без ул эшне хәзер алып барабыз. Безнең кирәк Мәскәүдә площадкалар. Менә бөтен җирдә в шаговой доступности безнең кирәк площадка. Ул площадка без урында без намаз укырга тиеш. Шунда татар ясли булырга тиеш. Шунда яшьләр җыелырга Аллагайга тиеш. Шунда бабайлар, возрасттагы кешеләр килеп кичке намазга җыелырга тиеш, җакында. Да? Менә шундый площадкада белән без хәзер уйлыйбыз. И шул бизнеснан бизнесны белән шөгерләнеп, сөйләшеп без хәзер уйлыйбыз татар теле сез сораганча сакларга. Без уйлыйбыз, только менә шул частные, безгә татар мәктәп не разрешат открыть в Москве. Но без в идеале һәрбер урыс мәктәптә булсын безнең площадка татарский класс. Менә анда беренче класс, унынчы класс, җегетләр, кызлар җыелып инде татарча. Шунда бер класста сөйләшеп, татар телен белеп, бергә уртаклашап. Вот, яшәсеп бергә нитеп инде. Менә безгә кирәк зур вузларда общежитие, татарлар бер этаж, например, отдельно шунда торсалар, шунда татарча сөйләшеп, ул да бер фактор булыр иде безнең. Менә, значит, безнең һәрбер кешенең бит мечта бар да, өмет, мечта. Менә безнең штабта бар мечта. Без Мәскәү кырыенда коттеджный поселок төзергә, малоэтажный строительство белән бергә, татар мәктәбе белән, татар ясли белән, татар фитнес-зал белән, татар косметический салон белән, шундый без компактный проживание татар, шундый эш турында уйлыйбыз. Вот. Бу безнең өметләнгән безнең мечта инде. Шулай ук безнең Мәскәүдә зур эш, без уйлыйбыз, ул тоже штабка инде. Без уйлыйбыз аның турында. Безнең кирәк Мәскәүдә идеология. Менә бар шундый сүз привлекательность. Менә привлекательность. Менә шул привлекательность без должны бөтен жактан да шуны Мәскәүдә шул вопросны тырышырга. Ул булсын концертлар, театрлар, выставка, значит, опять-таки безнең культураны күрсәтү, безнең тарихны күрсәтү. Менә шул привлекательность татарского языка, шул ук Сабантуй. Менә без Сабантуйга без карыйбыз, как идеологический рычаг ул безгә для яшьләргә үзенең тарихын белү өчен, милләт белү өчен, значит, нәсел белү өчен безгә ул как идеологический рычаг менә үзенең туган телләрен, туган тарихларын белү өчен бер. Менә без Сабантуйны шулай даже карыйбыз. Безгә кирәк шул менә Аллагыйларны возродить. Безнең менә бер мәктәп бар Мәскәүдә. Конечно, анда положение дела, аның исеме генә татарский мәктәп. Бүгенге көндә бөтен Мәскәүдә татар мәктәбе юк. Ике бакча бар да, алар бар инде. Без уйлыйбыз, менә быел, икенче ел, өченче ел безнең бик күп бизнесмен, бик күп кеше э, менә татар милләт турында кайгыра торган шундый кешеләр күп безнең. Уяндырырга кирәк безнең әзрәк менә сөйләшеп, нитеп менә шундый. Безнең бу, булачак детсадлар да, ясли дә татарча. Мин без штаб бик оптимист белән карыйбыз бу вопроска. Менә, допустим, э, без э, шанабыз, без э, уверены, значит, без уйлыйбыз, что без татар телен Мәскәүдә онытмайбыз, саклыйбыз и киләчәктә дә поколениегә передадим. Менә. Сез ничек уйлыйсыз, Мәскәү татарларының ничә, күпме өлеше татар телен белә? Ул, значит, менә сез уйлагыз, Мәскәүдә бүген тора официально где-то, наверное, 11 миллион. 11 миллион. Безнең андый область юк, ул иң зур область Россиядә. 10 миллион безнең тора Московская область. Менә әле нелегальный булсаң, безнең 25 миллион сосредоточено Мәскәүдә. Да? Это һәр алтынчы кеше Россиянең тора Мәскәүдә. Вот. Безнең уйлаганча, менә татар, татарлар Мәскәүдә күбесе татар телен белми. Күбесенең исемнәре икенче. Күбесенең милләт уже икенче, православие. Да? Мин уйлаганча, э, ничек аны, значит, без бор, бөтен э, безнең керәшеннәр күп. Значит, э, э, без менә, например, политика штабның без татарларны аерылмыйбыз. Безгә крымские татары, нижегородские, э, ульяновские, керәшеннәр без бергәләштерергә политика безнең, аралаштырырга бергә. Без аларны бүлмибез. Что касается количества, безнең Казан татарлары Мәскәүдә бик күп түгел. Безнең основная масса Татар Мәскәүдә, это нижегородский татарлар. Ну, сез санны сорайсыз, мин уйлаганча, думаю, 500 мең безнең татар бар Мәскәүдә. И где-то 300, наверное, областьта, менә шулай мин уйлыйм. Ә күпме өлеше татарча белә? Күпчелек? Менә 500 нең, наверное, только, менә только 100 меңе татарча. Менә татар семья, Ире дә хатыны татар, балалары татарча белә, милләт мусульман, менә идеальный семья, әйтәбез инде, андый, наверное, безнең 100 мең. Но ул тоже әз түгел. Безнең проблема татарлар, без ассимилируемся. Менә безнең күп браки, менә ул турында без тоже яшьләргә әйтәбез. 20 ел без яшьләргә әйтәбез, менә 20 ел, нинди, ничек өйләнгәндә никях, кайчан никях ярый укырга, кайчан ярамый. Менә безнең татар кызлары йөриләр, значит, урыс җегетләре белән. Алар бит аңламый, что никяхта урыс җегетләре милләтне үзгәртергә тиеш. Алар аны аңламый, алар аны белми. Ә менә алар турында сөйләшсә, например, аның серьезный намерение булсаса, аны бит обсуждать кирәк. Менә татар кызлары э, белми намазга э, барганда менә нарощенные ресницы, тырнаклар, алар тоже ярамай. Менә безнең э, без 20 ел татар кызларына сөйләйбез. Безнең наколка бик восточный хәзер кызлар ярата тәндә иероглифы, Кораннан, накорка ул менә бик Пропаганда зур Мәскәүдә. Менә без уйлыйбыз, безнең татар кызлары наколка белән йөрергә тиеш түгел. Да, безнең татар җегетләргә, во-первых, ул ошамай. Во-вторых, аннан соң алар аны алганда үзеннән бик зур наркозлар белән, э, медицина операция белән практически бөтен кызлар наколканы берничә елдан алалар. Но алар хәзер аңнамай, что алар кирәкми аны ясарга. Һәм сездән бер әйбер сорыйсы килгән иде, менә сез ничек уйлыйсыз, менә шундый күренеш бар, сез аны таныйсызмы, юкмы, менә Казан татарлары белән Мәскәү татарлары арасында элемтә ныклы түгел кебек. Менә мәсәлән, шушы тел проблемасы килеп чыккач та, менә мәсәлән, без теге Мәскәүдә шундый Теләктәшлек, зур теләктәшлек күрмәдек дип әйтергә була. Яки мин бәлки ялгышамдыр. Сез ничек уйлыйсыз, менә элемтә зурмы? Ну, элемтә бу азрак пожелание инде җаңа конгресска. Менә мин әйттем бит, бездә 25 миллион сосредоточено. Менә безнең Таврис килә Мәскәүгә, да? Менә безгә күбрәк шундый Таврислар кирәк. Менә алар, яшьләр килеп, аралашып, шундый ни кирәк. Ну, монда форум үткәрәләр Казанда. Татарларны, Мәскәү татарларны, яшьләрне чакыралар. Бездә, например, ну, әз ул, да, әз, мин аның белән, менә кирәк ие какой-то квесты проводить, яшьләр сабантуе, может, совместный провести, татар, сез әйтәсез, именно Казан, именно Мәскәү, да? Менә Татарстан татарлары һәм Мәскәү татарлары, алар арасында ниндидер бер теге киртә бар шикелле. Менә алар бер-берсенең, Татарстан татарлары, мәсәлән, Мәскәү татарларының проблемаларын белми, күрми дип әйтергә була. Мәскәү татарлары шулай ук менә безнең тел белән проблема чыгып, Без, мәсәлән, нинди теге зур нәрсәдер күрмәдек без. Ну, сезнең монда Татарстанда бар бик мудрый, бик мобильный президент. Менә без ориентируемся на него. Да? Нәрсә ул әйтә? Менә бик яхшы булды, ул безгә Мәскәүгә килде ике атна элек. Форумга молодежный. Менә 1000 кеше җыелды, яшьләр. Килде сезнең президент. Менә шунда президент э, Рустам Нургалиевич четко, ясно безгә әйтте вектор политики ничек кирәк эшләргә. Менә ул без азрак безгә замечание дә ясады, без аны ниттек. Менә ул, ул бик безгә аралашырга э, как-то доступно, близко, яхшы сөйләде ул безгә ул проблеманы. Менә ул безгә, э, значит, шуңар без э, менә яшьләр аңар откликнулись. Ну без бит Мәскәү татарлары монда инде Татарстанга акыл өйрәтеп, тыгылып сезнең политика алай без, наверное, это не совсем политкорректно, да? Но мин менә вопрос главный нәрсә, күбрәк кирәк аралашу, да? В чем, менә, например, күбрәк аралашу? Менә э, монда аппаралар эш. Всемирный конгресс татар бу эшне аппара. Но, может быть, аларның формалары, ниләре менә в связи с последними бу, э, э, госсоветом, может быть, кирәк что-то добавить, что-то усилить инде, конечно. Ә менә ничек уйлыйсыз, менә дөрес сәясәт алып барылган очракта, менә бу нинди дә булса берләшү мөмкинме? Менә мәсәлән, әгәр дә Татарстанга ниндидер ярдәм кирәк икән, Мәскәү татарлары теләктәшлек күрсәтә, яки киресенчә, Татарстан ничектер ярдәм күрсәтә алыр иде Мәскәү татарларына. Ну менә мин же, Элемтә бармы? мин же сөйләем, что Мәскәүдә, Мәскәүдә татарлар Казаннан әз. процентном соотношении. Күбесе татарлар безнең Нижегородские, Ульяновские, Пензенские, э, там э, икенче Северный Оренбургские. Да? Барыбер алар безнеке. Без бер халык, безнең бер тарих, да? Ну, безгә күбрәк аралашырга, э, без ул турыда уйлыйбыз. Менә күбрәк без бик көтлеп э, безнең ни килсен. Э, без э, эстрада концертлар, театр килсен Мәскәүгә, без аны бик көтәбез, да. Без аларга булышабыз э, аны үткәрергә инде, да. Но а ничек моны усилить? Ну, кирәк күбрәк общение интернете. Менә в интернете. Яшьләр э, в интернете күбрәк аралашу дигән э, политиканы кирәк үткәр, хәзер үткәрергә. Шул ук менә, значит, Таврис яшьләренә күбрәк интернетка заинтересованность. Менә без обсуждаем бит, нинди татар кызы булырга тиеш, наколкалар булырга тиеш түгел, ни булырга. Менә бергә аны обсуждать кирәк. Казан җегетләре белән монда никях турында бергә, милләт турында бергә. Сез ничек уйлыйсыз, менә татар теленең дәрәҗәсен ничек күтәреп булыр иде икән? Татар теле дәрәҗәсен күтәреп була только без баштан и җөрәктән җараттырып, менә кирәклеген белдереп, необходимость белдереп. Бу әнә сөте белән кермәсә, әнә сөте белән кермәсә, без штаб сөте белән аны кертәбез Мәскәүдә, да? А сезгә монда, сезгә монда кирәк эш алып барырга менә. Зур эш алып барырга әти-әниләр белән менә кешенең, балаларның теле ачканда татарча ачылсын ие ул. Менә һәрбер категория возрастной кирәк үзенең методика. Менә кеше туды. Аңар бер яшь. Нәрсә кирәк аңар? Аңар татарча ясли кирәк, татарча әти-әнисенә әйтергә кирәк, телевидениедан нәрсә аның белән сөйләшергә. Ну, шуңар бит әти-әнинең теләк булсын, өмет булсын, Желаниесе внутренний булсын. Сознаниене үткәр, үзгәртергә кирәк бүген. Сознаниене менә. Вот. Шуңар безнең икенчелей кирәк менә идеология икенче. Менә как яраттырга менә бит э, кыз белән э, җегет җөриләр, ничек аны яраттырсын ул? Ә безнең Мәскәүдә кирәк привлекательность. Менә шулай иттереп. Ничек эшләргә соң юлларын, ысулларын беләсезме? Сулларын менә безгә бик яхшы, мин инде әйтәм, чыгыш ясады Рустам Нургалиевич. Менә нәрсә ул татар теле? Татар телен сез белсәгез, бөтен тюркский илләргә барсагыз аралашасыз. Менә татар теле нәрсә ул, ничек диеп, бик яхшы безгә Рустам Нургалиевич сөйләде. Да? Менә без аны бик менә шулай тыңнады аны аудитория, да? Как-то менә э, восприняла аны шулай, да? Э, бик аңар зур рәхмәт, шул э, авыр график булса да, ул килде, менә шул сөйләшү безгә бик зур тәэсир Мәскәүгә. Шундый очрашулар президент белән э, ешрак булсын ие. Менә ничек жараттырга? Жараттырга кирәк э, безне жараттырга. Ә без ки уже балаларны жараттырабыз аннан соң. Вот. Менә сез татар газеталарын, Татарстанда чыккан матбугат чараларын менә укыйсызмы? Мин, э, к сожалению, менә укымайбыз. Мин инде 20 ел торам Мәскәүдә. Без Мәскәү гәҗитләрен укыйбыз. Бездә как-то менә хәзер күбрәк Мәскәүдә гәҗит вопросы ул интернеттан информация, конечно. Матбугат чараларын укыйсызмы интернеттагы, татар матбугат чараларын? Ну, Казанныкын сирәгрәк укыйбыз. Менә миңа да шул бик кызык, менә нинди очракта, менә сез әйттегез бит, интернетта ешрак аралашырга дип. Менә нинди очракта сез укыр идегез аларны? Ну, Сез мин шуны әйтергә телим, ниндидер бит менә аерымлану бар. Татарстан ул үзе генә яши кебек, ниндидер теге үз дөньясында яши кебек, матбугат та менә шулай үз дөньясында яши кебек, Мәскәү үзенчә яши кебек. Юк, андый Сез укыр идегез. Нинди Мин, ну, кызык булсын миңа, менә, допустим, кызык кешеләр турында язсагыз, событиелар турында, яңа нәрсәләр, методикалар, менә аралашу шундый инде. Мин күбрәк теге живое общение, күбрәк менә килегез, кеше белән сөйләшегез. Менә Рустем Нургалиевич написал бы в интернете, эффекта такого не было бы. Менә ул килде безгә, безгә яшьләргә сөйләде, и менә нитеп калды бөтен, ничек ул бөтен яшьләрне, Рустем Нургалиевич Мәскәүдә бөтен татарларны бергәләштереп, дуслаштырып, шулай иттереп китте. Ә менә тагын бер шундый бер ул проблема тоже еш әйтелә бит инде. Менә мәсәлән, татарлар салган мәчетләргә хәзер күпчелеге Кавказ, Урта Азия кешеләре килә һәм менә без кайбер өлкәләрдәге, Мәскәүне әйтмим инде, кайбер өлкәләрдәге безнең татар мәчетләре алар бит инде хәзер бүтән кешеләр анда хуҗа, бүтән милләт кешеләре. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу өлкәдә без Мәскәүдәге Үзебезнең татар мәчетләрен саклап кала алабызмы? Без бар реальная действительность. Реальная действительность. Менә бүген мәчетләргә җөри күбрәк Кавказ халыклары. Менә алар үзара Гел үз телендә сөйләшәләр. Безнең татарлар мәчеттә караем, нидә үз ара сирәк сөйләшәләр. Менә безнең бу бу вопросны без 20 ел Мәскәүдә гел уйлыйбыз ул турында. Без моны менә шул мин әйткән һәрбер менә һәр мәчеттә мәчет әз диләр Мәскәүдә. Дүрт мәчет кирәк 6, кирәк 8, допустим. Ул не решает проблему. Не решает. Безгә татарларга, татарларга кирәк площадкалар. Площадкалар в каждом микрорайоне в шаговой доступности. Булсын ул офиста бер бүлмә, булсын ул, например, мәктәптә бер класс, берсен булсын ул э, съемная квартира, да, например, частная. Менә шунда кирәк безгә площадки в шаговой доступности. Шунда намаз да укырга, намазны белергә шунда, өйрәнергә, и шунда балалар да ясли. Менә шундый площадкалар, алар меңнә кирәк безгә. Безнең уже случайлар бар. Менә Бутовода, например, э, биш бүлмәле квартирда анда намаз да укыйлар, мәчет тә ул, и яшьләр дә җыела анда. Менә шундый э, Мәскәүдә берничә прецедент бар. Менә шуларга без стремимся. А что касается милләт, милләт, безнең Мәскәүдә калды ул бер җирдә. Безнең Мәскәүдә бар Альбир хәзрәт, менә анда вәгазь дә, сөйләшү дә гел татар телендә. Анда җыела, менә татарларга, татарлар кырыена бараслары килсә, шундый өмет булса, алар килсеннәр Альбир хәзрәткә, анда татарча сөйләү, татарча вәгазь, татарча бөтен общение менә. Без менә җыелып яшьләрне шунда алып барып, шунда хәзрәтләр безнең яшьләр белән сөйләшеп, шундый эш алып барабыз. Милләт безгә татар, значит, татарларга бик кирәк. Безнең инде ул әйтәләр, менә милләткә, милләт саклады безнең ни, безнең телне, илне, татарны. Ә ничек уйлыйсыз, менә теге шушы телне саклау мәсьәләсендә Татарстандагы Мәскәү татарлары ничек тә булса ярдәм итә аламы? Татарстанда менә шушы тел проблемасына ничек тә булса алар теләктәшлек күрсәтә алалармы? Безнең прошел госсовет, да? Менә шуннан соң, значит, менә бүгенге көндә без отталкиваемся от этого. Менә хәзер кирәк мобилизоваться и эшне бу госсовет бер карасаң, ул бер атлам артка булды инде, да? Но без барыбыз да хәер биш атлам алга ясарга тиеш во всех направлениях менә. Особенно менә яшьләр белән мәктәптә, ясли, менә тагын татар мәктәпләре ачып, шулай иттереп эшебез хәзер мобилизоваться итәргә тиеш. И как без безнең президент әйткәнчә, безнең теләйбезме, безнең ничек ул килеп чыга, без сөйләшергә тиеш үзара татар телендә. Менә шундый тенденция Мәскәүдә күзәтеләме үзара? Без шундый, хәзер безгә президент шундый задание бирде, без президентның заданиесен үтәләбез, барыбыз да тотындык, бик авыр булса да, татарча сөйләшергә. Бу кайчан башланды? Бу башланды выступление Рустам Нургалиевичтан соң. Бик каты иттереп ул безгә әйтте, бик аңлатып әйтте. Шулай иттереп без ул, менә без анда булган 1000 кеше булды. Менә алар икенче кәеф белән, аннан оптимизм белән, икенче кәеф белән, шундый бик воодушевленный без киттек аннан. Хәзер татарча сөйләшәсез инде. Хәзер татарча булдыра, булдыра кадәре сөйләшәбез. Да. Менә безнең бит инде Татарстаннан Дәүләт Думасы депутатлары бар Мәскәүдә, аларның эшчәнлегенә бәя бирә алырсыз микән сез? Ну, бармы алар, юкмы, без аларны белмибез, без аларны ишетмибез. Может быть, алар бик зур эш алып баралардыр, но без ул турында белмибез. Ә сез Татарстаннан нәрсә көтәсез? Менә сез әйттегез, ниндидер яшьләр оешмаларының эшчәнлеген, ә менә, мәсәлән, культура, шоу-бизнес вәкилләренә әйтергә сүз теләгегез юкмы менә? Җырчыларга, мәсәлән. Ну, җырчылар, безнең җырчылар, менә хәзер безнең Мәскәүдә штаб үз концертлары алып бара. Да? Безнең Мәскәүдә үзебезнең җырчылар бар. Менә теге менталитет бар бит, яхшы җырчылар Казанда, Уфада, э, Сергачта, андый хәзер бездә, без үзебез дә э, бер пласт эстрада хәзер бар Казанда, Мәскәүдә. Менә алар тоже был на уровне җырлыйлар. Но э, җырчылар күп килсен, без аларны көтә көтәбез, без аларны яратабыз. Күбрәк килсеннәр театр, Күбрәк андый очрашмалар булу бик яхшы безнең Мәскәү татарларга. Менә безнең Мәскәү татарлары соңгы ике, ике җылда, өч елда примерно бер 12-14 тапкыр җыелдылар Кремльдә. Это 5000 татар җыела Кремльдә менә. Алай җакын Кремльдә 5000 татар беркайчан җыелган юк әле. Ә бу кайда җыелалар? Кремлевский дворец бар. Вот. Шунда без җыелабыз менә 2-3 елда, наверное, менә 12-14 тапкыр. Мин бу вопроска бик с оптимизмом карасым килә миңа бу. Без ышанырга тиеш. Барыбер шундый менә вакыт килә, да? Менә Казанда хәзер бу естественный отбор дигән нәрсә бу, да? Менә Казанда булачак Частные школы, частные ясли хәзер акчачаклар. Безнең Мәскәүдә шулай ук. Без уйлыйбыз, татар теле меңнәгән безгә килгән ул ничаклы вакыттан, да? Аны безнең әти-әниләр борын заманында саклап калганнар. Саклап калганнар. Бит бик авыр хәл булган. Безнең дәүләт булмаган. Шул милләт аркылы, җырлар аркылы, и шулай иттереп без уйлыйбыз, ул татар телен бетми ул. Беркайчан без аны саклыйбыз, тырышабыз.